Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы сәясәт фәннәре докторы, профессор, Россия Ислам институты ректоры Рафик Мөхәммәтшин. Рафик әфәнде, исәнмесез. Ассаламу алейкум. Рафик әфәнде, белүемчә сез төп һөнәрегез буенча тарихчы, Казан дәүләт университетының шушы юнәлештәге факультетын бетергән кеше. Әмма ләкин менә соңгы елларда без сезне күп саны тамашачыларыбыз да, безнең җәмәгатьчелек тә ислам дине белгече буларак якыннан белә. Менә дөньяви фәннәрдән дип әйтик, менә ислам дине белгечлегенә күчү, ул сезнең менә шулай язмыш булдымы, ничек килеп чыкты ул? Әлбәттә, язмыштыр да инде ул. Шуннан да мин тарих Казан дәүләт университетында тарих филология факультетының тарих бүлеген бетердем. Аннан соң мин аспирантурага кирип, ул вакытны тарих тел әдәбият институтында мин Яхья Абдуллин дигән җитәкче, ул мәшһүр инде галим инде чорында. Мин Галимҗан Ибраһим иҗаты белән шөгыльләнә башладым. 20нче гасыр башы. 20нче гасыр башы белән шөгыльләнү әлбәттә инде ул шул Галимҗан Ибраһимның иң беренче хезмәтләреннән ул ислам мәдәнияте дигән хезмәте. Исламнан башка 20нче гасыр әдәбиятында өйрәнеп булмый, тарихында мин иҗтимагый фикер буенча диссертация башладым һәм шуңа күрә мин әкренләп менә шу ислам дөньясына кирдем дип әйтергә була. Шуңа күрә инде ул чираклы булмагандыр. Менә сез Балташ районыннан чыгышыгыз, гаиләдә сезнең тәрбия ничек булды? Бар менә ислам дигән сүзләр яңгырадымы сездә? Дини тәрбия дигән әйбер бар идеме? Без беләбез, Балташ ул бар бер динебезгә бүгенге көндә дә менә шундый эшлекле кешеләрен биргән төбәк. Сезнең гаиләдә ничек булды? Менә мин чыннан да бу үземнең буынны әле теге электән революциядан соң сакланып калган дини тәрбия эләккән буын дип саныйм. Чөнки минем әбием 5 вакытлы намазда иде. Менә мин теге әби инде бик каты дини тәрбия бирде дип әйтеп булмый, ләкин аны аларның яшәеш рәвеше, әхлак, үз-үзләрен тотуы. Әбине алсам, әнине алсам, алар үрнәк. Бүгенге көндә менә чын теге татар хатыны дигән сүз, алар минем өчен инде чыннан да идеал булып торалар. Шуңа күрә әбием 5 вакыт намазлы, инде ул өстәл артында бисмилласыз ашау юк, ата-анага зур ихтирам, менә әтием нинди генә кырыс булмасын, ул әбигә аның мөнәсәбәте искитәрлек иде. Әбиебез инде аның үги анасы булса да. Шуңа күрә мин менә чын татар гаиләсе, ул инде революцияга кадәр ничек булган, әле ул менә ул мөгаен мин балачакта әле ул традициялар бөтенләй таралып бетмәгәндер. Менә шул гаиләдә тәрбияләдем һәм шуңа күрә дә ул шактый ныклы нигез биргәндер дип уйлыйм. Аннары балачак безнең бөтенләй башка да инде ул. Бездә ул теге әхлакый тәрбия генә түгел, аннан соң безгә физик эштә бик каты эләкте, ул ягы да бар иде. Шуңа күрә тәрбия чыннан да гаиләдә бик яхшы иде. Бүген юк инде ул. Ул бөтенләй башка гасыр, башка дөнья кебек инде. Рафик әфәнде, менә дин белгече дигәченнән дин галиме дигәч, күз алдына иң беренче чиратта барыбер менә исламның бөтен фарыз булган гамәлләрен дә үтәп барган шундый бер кеше күз алдына килеп басырга мөмкин. Галим, дин галиме һәм янәшә менә дин. Алар бер-берсе белән ни дәрәҗәдә якын һәм ни дәрәҗәдә дистанциядә торалар? Менә ул чыннан да бик мөһим сорау, чөнки менә русча әйткәндә ислам белгечләр бар, исламовед дибез. Менә безнең бит инде ислам белгечләр арасында без бик мәшһүр галимнәр арасында бөтенләй мөселман булмаган кешеләр дә күп шул Бартольдлар, Крачковскийлар Коръәнне менә гарәпчәдән русчага тәрҗемә иткән. Менә монда шуңа күрә без әйтәбез ислам белгече, исламовед һәм илаһият белгече. Монсы инде богослов дип әйтергә була. Ислам белгече, ул менә ислам белгече, илаһият белгеченнән ни белән аерыла? Ислам белгече ул исламга менә читтән торып карау. Исламга читтән торып, аның инде теге эчке объектив аңар бәя бирергә омтылу. Ә менә без илаһият дисәк, инде ул дингә эчтән караш. Сезнең мисалда
Иштән караш дигән сүз, ул мөселман булырга тиеш. Илаһият галиме, ул инде ул мөселман булып кына, без инде исламга иштән карау дигән сүз, аның йолаларын тотып, без ислам дининең асылын ачыклый алабыз. Менә шуңа күрә исламоведларның әлбәттә үз урыны бар инде. Ә менә һәр бүгенге көндә инде без совет чорында исламоведлар безнең күбрәк иде. Өлешчә инде зур мәктәпләр бар иде, менә Ленинград мәктәбе, Мәскәүдә бар иде. Ә бүгенге көндә без әкренләп үзебезнең менә революция кадәрге Шабытдин Мәрҗәниләр, алар илаһият галимнәре булганнар бит инде. Менә шушы традицияны торгызу үстендә эшлибез. Рафиq әфәнде, шулай да сез ни дәрәҗәдә шәхсән дингә якын торасыз? Әлбәттә, мин мөселман кеше, шуңа күрә мин ислам диненә иштән карыйм. Димәк, мин инде исламовед булудан бигрәк илаһият белгече дип саныйм үземне. Мин ислам тарихы белән шөгыльләнсәм дә, шуңа күрә һичшиксез мин мөселман буларак ислам диненә менә үземнең карашым һәм мин даны фәнни хезмәтләрдә менә яктыртырга тырышам. Бүгенге көндә безнең илдә дип әйтик, Россиядә 3 конфессия бит инде ничектер хакимият тарафыннан танылган санала. Бу православие, ислам, иудаизм дип әйтәбез. Танылган дип әйтү бәлки бу очракта бик үк дөрес тә түгелдер, чөнки дин дәүләттән, дәүләт диннән аерылган, аны тану-танымау мәсьәләсе ул ничектер менә шул абстракт бер фикер дип әйтергә кирәк. Соңгы вакытларда Мәскәү тарафыннан менә православиене Россиядә ничектер менә төп дин, әйдәп баручы дин буларак күрсәтү сизелә кебек. Сез шулай уйламыйсызмы? Һәм әгәр дә шулай икән, бу нинди дә булса куркынычка китерә торган фактор түгелме? Анучыннан да православ дине инде ул теге кеше аны тотучы халыклар тарафыннан да, дини ишмалар тарафыннан да бүгенге көндә Россиядә иң зур конфессияларның берсе. Шуңа күрә ул беркемгә дә сер түгел инде. Мәскәүдә мәсәлән, без аны күреп торабыз. Хәзер 700-дән артык чиркәү, хәзер тагын пошаговый дип, адым сайын булсын дип, инде тагын 200-не салалар, 900-дән артачаклар, 4 мәчет бар. Шуңа күрә Мәскәүне инде иң беренче чиратта ул менә шушы баш кала гына түгел, инде православ диненең үзәге булырга тиеш дип, бәлки ислам динен зирәк аңар мөнәсәбәт бар инде ул. Әмма ләкин биредә мин нинди дә булса теге куркыныч күрмим. Без иң беренче чиратта менә ул Россия президент тарафыннан да әйтелә инде, ул һәр вакыт аны ассызыклый, без дә аны яхшы аңлыйбыз. Ислам дине, шулай яһуд дине, ул Россиядә килмешәк дин түгел. Ул биредә формалашкан, алай гына да түгел инде, менә Алтын Урда чорыннан алып, хәтта иртәрәк инде менә. Инде Болгар чорыннан алсак, Алтын Урда чоры, Казан ханлыклары чоры, ул Россия дәүләтен формалаштыруга үз өлешен керткән диннәрнең берсе. Менә бүгенге көндә мөселманнарга шуны аңлау кирәк. Һәм шуны аңлап, үзеңне инде горурлак тотып, мин монда килмешәк түгел, менә ислам дине Россиядә нинди роль уйнаган дип, күкрәкне киңрәк иреп, үзебезнең позициябызны ныграк куйсак, дәүләт ул әлбәттә инде ул христиан диненә мөнәсәбәт бәлки башкачарактыр. Ләкин бүгенге көндә исламга Россиядә менә әле килгән кунаклардан игътибар итәләр. Ислам диненә теге караш нинди дә булса, ул вакыт инде принципиаль тискәри якка үзгәрә димәс идем мин. Дәүләт тарафыннан бүгенге көндә менә ислам диненең бик мөһим фактор икәнлеген аңлау бар. Һәм шуңа күрә даны читкә җибәрү ул дәүләт өчен бернинди файдасы юк аның. Тукай әйтмешли, рус ширендә без әсәрле эзлебез, ягъни безнең тарихи нигезебез аңа инде салынган. Бүген Рафиq әфәнде дин тоткан кешегә дип әйтик, әйме. Мәсәлән, шариғат кануннары буенча да аңа яшәргә кирәк. Шул вакытта дөньяви кануннар, законнар да бар. Бу кешегә бу җәмгыятьтә яшәү кыенрак булып чыга түгелме? Мин алай ук димәс идем. Менә без бераз аны катлауландырабыз кебек. Чөнки менә чыннан да менә мөселман кеше кем ул дигән сорауга без инде менә аның дөньяга карашы, аннары инде ул дин белемнәрен бик тирән белергә тиеш. Шуңа күрә аның бу дөньяда каршылыклар килеп чыга дип шулай күз алдына китерәбез. Чынлыкта исә менә ул теге мөселман кеше
ул бераз башкарак дип әйтер идем. Мәсәлән, ул ниндидер академик булсын, математика, физика башка өлкәдә, әмма ләкин мөселман буларак, ул менә шушы Ахмад Хади Максудиның Гыйбадат исламиян укып чыкса, ул ислам диненең кануннарын башкара. Һәм шуңа күрә ул аның инде дөньяви өлкәдә тоткан урыны бар, ә ислам аның менә ул бәлки аның бөтен дөньяга караш системасын яулап алмагандыр. Ул гыйбадат. Ул гыйбадат кылу. Менә шушы ясылыкта карасак, әлбәттә, бүгенге көндә мин мөселманнарга нинди дә булса, теге авырлык килә дип әйтмәс идем. Дөрес ул бар, әлбәттә, менә шул инде эволюционный теория Чарльз Дарвин, без инде Чарльз Дарвинның эволюция теориясе, аннан бик күп әйберләр, алар инде Коръәндагы нинди дә булса язылган кануннарга каршы килә кебек. Ә ул дөреслекте алай түгел, чөнки Коръәндә менә бик күп концептуаль әйберләр алар нигез итеп салынган. Һәм шуңа күрә бүген менә нинди генә ачышлар булмасын, аның нигезләрен Коръәннән табалар. Һәм шуңа күрә дә инде мин менә дин ул безнең совет чорыннан калган ниндидер бер клише инде ул. Дин ул бик теге консерватив, катып калган, инде янәсе ул дөньяви кеше, ул прогрессив, алга таба бару дип. Ул бик үк алай түгел. Biz әйтәбез бит инде татарлар, без менә Әбу Ханиф мәзһәбендә дип, аның үз йолалары, гырыф-гадәтләре бар, бигрәк тә ул менә милләтләргә бу мәзһәб инде үзенең гырыф-гадәт йолаларын сакларга ирек бирә, демократик дип әйтик инде мәзһәб дип саныйбыз. Ул безнең тышкы кыяфәттә дә, ашау-ичүдә, кием салымда да гырыф-гадәтләр чагылыш таба. Шул вакытта без күрәбез, Рафиq әфәнде, бүген капкара яулыктан бөркенгән хатын-кызларыбызны да, көрәк сакаллы ир-егетләребезне дә күрәбез. Менә бу тышкы форма дип әйтик. Мәзһәбкә бик яраклы булмаган тышкы форма гынамы, әллә аның артында нинди булса идеология ятамы? Ята идеологияда, та менә без бит глобальләшү чорында яшибез. Шуңа күрә читтән йогынты бик зур. Һәм менә революция кадәр инде безнең ата-бабаларыбыз менә шушы Әбу Ханифа мәзһәбендә, инде Мансур Матуриди гакыйдасында яшәгәннәр, дип әйтәм, чыннан да шулай булган. Әмма ләкин читтән йогынты бик аз булган. Йогынты юк дәрәҗәсендә аз. Һәм шуңа күрә менә мөселман өммәте тегейсә бу төбәктә ул шактый ябык җәмгыять буларак үзенең традицияләре, йола гырыф-гадәтләре белән яши. Ә бүген дөнья ачык, интернет аша теләсәң инде менә теге хезмәтләрне укырга мөмкин. Ана бит инде менә 90-нчы елларда ислам диненең ничек үтеп кергәнен беләбез инде. Мәдрәсәләр ача башладылар, гарәпләр акчалар табып, мәчет, мәдрәсә төзеп, үз укытучыларын китереп, безгә гомумән хас булмаган традицияләрне күп тараттылар. Һәм шуңа күрә дә менә безнең инде хәзер теге үзебезнең өчен традицион кыйммәтчелекләрне яңадан торгызу процессы ул 90-нчы елларда башланмады. 90-нчы елларда ислам безгә әйләнеп кайтты. Әмма ләкин тора бара бер 10 елдан соң инде біз карый башласак, ул безнең традицион кыйммәтчелекләргә бөтенләй каршы килә торган ислам булып чыкты. Ягъни инде шуарланган төрле агымнар белән. Менә мин Вәлиулла хәзрәтнең генә инде мәрхүмне мисал итеп китерәм. Вәлиулла хәзрәтнең иң беренче ислам диненә килгән кыяфәтен күрсәгез, ул зур сакаллы. Аннан соң менә аның эволюциясе менә ислам диненә Татарстанда мөнәсәбәтен бик ачык күрсәтә. Ул инде теләсә нинди вахаби китапларда бастырадыр. Чөнки безнең аңлау шулай иде. Менә укыйк ислам дине өчен, менә без инде аңар сусаган, әйдә нинди китап бар, алардан файдаланыйк. Әкрен-әкрен бу без традицияларын аңлап, аның менә инде бастырган китапларын күрсәк, без ул эволюцияның менә татар җәмгыяте өчен бик мөһим процесс икәнен күрәбез. Рафиq әфәнде, менә радикаль агымнар дип гән сүздә чыкты. Радикаль агымнар дигәндә көч структуралары белән дин галимнәренең фикерләре һәр вакытта уртак килеп бетми торгандыр. Мәсәлән, көч структурасы бер яктан карыймы, дини галимнәр, шул дин кешеләре аларның бит ул кадәр үк зыян түгел, бәлки җәмгыятькә андый куркыныч юк түгел дигән фикерләр дә яңгырый. Кайсы мәсьәләләрдә алар уртак фикергә килешә һәм нинди аермалыклары бар аларның ике арада менә? Әлбәттә, дини оешмалар инде без мөселманнарга шуңа күрә безнең мөнәсәбәтебез көч төрле структуралар, әлбәттә, алар бар закон, безнең инде Россия законнары нигезендә тыелган дини төрле менә шушы экстремистик, радикаль оешмалар бар. Аларны эзләп табып, аларны инде әлбәттә
алар менә җәмгыятьтән аерырга инде, аларның максатлары да шул. Шуңа күрә ул бик четерекле мәсьәлә инде, бик четерекле мәсьәлә. Менә ул төрле юнәлешләргә кереп киткән яшьләрне күрәсең. Инде менә мин үзем эшләмәсәм дә, безнең укытучыларыбыз алар белән эшлиләр, баралар, алар чыннан да менә алар бик кызганыч инде. Чөнки бит инде алар ихлас чын күңелдән мин мөселман булам дип, менә аларны ялгыш юлдан кертеп җибәргәннәр. Алар бит инде җәмгыятькә начар булсын, гаиләмә начар булсын, үземә начар булсын дип ул юлга басмаган. Алар ихлас чын күңелдән мөселман дип. Әмма ләкин ялгыш юлдан киткәннәр. Аларның ялгыш юлына китүенә biz kimni гаепләргә тиеш? Гаеп кемдә? Ул гомуми проблема инде. Әлбәттә, ул җәмгыять проблемасы, ул дәүләт проблемасы, ул безнең дини оешмаларның да проблемасы. Бездә үзебезнең эшчәнлегебезне, мәсәлән, инде яшьләр белән күбрәк эшләргә кирәк. Менә мәчетләр каршында курслар бар хәзер безнең Татарстанда 1500 мәчетнең 800-ндә мәчетләр каршындагы курслар эшли. Анда 2000-дән артык укытучы бар безнең, укытучылар корпусы да безнең. Ул пенсия чыккан укытучылар бик күп анда, аларның методикалары яхшы. Анда безнең 30 меңгә якын кеше, балалар, өлкәннәр укый. Менә иң мөһиме бит инде дөрес намазга бастырып, дөрес аңлату. Ансы да бар. Рафик әфәнде тагын бер нәрсә, яшьләр бит алар менә җәмгыятьтә барган процессларны дип әйтик, гаделсезлекләрне алар бик тиз кабул итәләр бит үзләренә. Ягъни ул күрә ниндидер гаделсезлекне һәм гадел тормыш, гадел җәмгыять эзли башлый. Үзегез әйтмешли, бүген дөнья ачык, интернет ачык һәм ул үзенә кирәк оешманы дип әйтик, мәгълүматны башка җирдән эзләп таба. Әлбәттә, ул менә шул ИГИЛ менә дәүләтләре, инде Россиядә тыелган дәүләтләр, алар барлыкка килгәч, аларның көчәеп китүенең дә сәбәбе шул бит инде. Без инде менә теге чын, дөрес мөселман дәүләте төзибез дип, шуның белән җәлеп иттеләр. Һәм аңар ярып китүчеләр дә күп булды. Менә бүген генә бер 10 ел, 5-6 ел узганнан соң гына без аның инде чын йөзен ачыклап күрсәтә алдык. Анда баручылар инде юк дип әйтәләр. Илдәге социаль шартлар дип әйтик, ни дәрәҗәдә менә бу яшьләрнең үз аңына тәэсир итә? Әлбәттә, бик тәэсир итә, чөнки менә эшкә урнаша алмаса, ул бит инде шул радикальләшү өчен бик мөһим факторларның берсе. Инде ул үзенең эшен таба алмаса, әгәр инде хакы бик түбән булса, аңар мөнәсәбәт инде коллективта, җәмгыятьтә тискәре булса, һичшиксез ул менә шушы радикальләшү өчен, инде ул дин өлкәсендә генә түгел, гомумән радикальләшү өчен бик мөһим факторларның берсе. Һәм шуңа күрә дә алар менә шул үзләренең проблемаларын хәл итү өчен дин өлкәсендә сайлап алалар. Менә сезнең авыздан ваххабизм дигән сүз чыкты. Абдел-Ваххаб мәзһәбе бит инде ул. Бүгенге көндә Татарстанда аның тарафдарлары никадәр? Алар бездә киң таралганмы? Һәм безнең җәмгыять, әгәр дә алар бар икән, безнең җәмгыять, безнең көч структуралары, безнең дин әһелләре, безнең дин белгечләре аларга карата нинди позициядә булырга тиеш һәм бүген нинди позициядә? Менә Абдел-Ваххаб, ваххабчылар дигән әйбер, әлбәттә инде ул менә аның тарафдарлары бар. Ул проблема да ул шулай бик четерекле бит инде. Менә 90-нчы елларда безнең яшьләр бөтенесе дә инде нигездә Сауд Гарәбистанына чыгып киткәннәр. Бер өлеше Катар, әзгенә Кувейтта укыдылар. Бөтенесе менә шушы фарсы култык илләр инде. Анда шул башка мәзһәб таралган җир, анда укып кайттылар. Анда традициялар башка. Алар мәктәпне бетереп генә китеп, аларны да намазга бастырып, аларны инде нигездә башкача тәрбияләп кайтарганнар. Һәм шуңа күрә дә 90-нчы елларда укып кайткан инде ислам нигезләрен шактый белүче, инде гарәп телен шактый белүчеләрнең күбесе менә шушы шартларда, моноконфессиональ шартларда тәрбияләнгәннәр иде. Һәм инде алар әлбәттә үзләре белән менә шушы Сауд Гарәбистанындагы традицияларны алып кайттылар. Дөрес, менә шулай ук инде менә инде аларны кемдер радикаль итеп әзерләгән икән, аларны махсус Россиягә җибәргәннәр дип әйтү дә дөрес түгел. Ул бик гадиләштерү булыр иде проблема. Алар анда укыганнар. Алар анда нинди традицияда
кабул ителгән, шул традицияләрдә укып, алар кайтканнар. Ә монда кайткач, Абу Ханифа мәзһәбе ул бөтенләй инде башка, ул поликонфессиональ шартларда, төрле милләтләр арасында шартларда яшәүче мәзһәб. Алар укып кайтканнар, моны гел мөселманнар арасында яшәп кайтканнар. Менә ул бик күп проблемалар тудырды. Һәм шуңа күрә дә инде ул менә мин инде зур итеп бездә ваххабчылар күп дип әйтүгә дә мин каршы. Әмма ләкин менә безнең Абу Ханифа мәзһәбен аңламаучы, менә Сауд Арабистанында укып, ул проблемаларга, бәлки алар менә Ханбал мәзһәбендәдер инде. Вот Ханбал мәзһәбе белән ваххабчыларны да бер үк әйбер дип әйтергә ярамый. Хәзер менә Сауд Арабистанында да бөтенләй башка процесслар, алар үзләре ваххабиларга каршы инде зур көрәш дисәк, ул бик зур итеп әйтелгән. Ләкин аларга каршы алып бара башладылар, чөнки ваххабчылык идеологиясе ул шактый примитив. Аның белән бүген яшьләрне дә җәлеп итү ул мөмкин, әмма ләкин аның перспективасы зур түгел, аны аңлый башладылар. Казан менә элегелектән Мәскәү белән ислам дәүләтләре арасында күпер ролен башкарды, һәм бүген дә шул рольне башкарып килә. Әйтәләр бит, элегелектән татарга тылмаш кирәк түгел дип, ягъни ул менә илче вазифаларын башкарган. Бүгенге көндә Кремль безнең Татарстан президентына таяна бу мәсьәләләрдә, һәм без аны ачыктан-ачык күрәбез. Рөстәм Миңнехановның төрле гарәп илләрендә, мөселман дәүләтләрендә эш сәфәрләре белән еш булуы моны дәлилли. Әйтегез әле, бездә бит Россиядә үзен мөселман төбәге, мөселман регионы дип таныган төбәкләр дә бар. Ни өчен Кремль Татарстанга ставканы ясый? Ни өчен Кавказга таянмый бу мәсьәләләрдә? Менә син әйттең инде, татарга тылмаш кирәкми дип. Татар факторы ул рус дәүләтендә дә, Россия империясында да көчле булган. Чөнки татарлар һәм инде аларның традициялары интеллектуаль яктан алар югары. Һәм шуңа күрә менә татар аша Россияга мөселман йөзен күрсәтү ул әлбәттә бик Россия өчен бик позитив фактор дип әйтер идем мин. Һәм шуңа күрә дә бүгенге көндә менә да Россия ислам дөньясы дигән стратегик группа бар. Аны Россия президенты Путин кушуынча безнең президент җитәкли. Ул чыннан да менә Россияны инде мөселман дөньясына күрсәтү, менә Татарстанда Казан саммитында монда бик күп инвестицияларны кертү өчен, мөмкинлекләр эзләү өчен зур мәйдан бар. Шуңа күрә татар ул чыннан да бик яхшы аңлыйлар. Менә Россияның йөзен, Россия мөселманнарының йөзен мөселман дөньясына күрсәтү өчен ул иң кулай факторларның берсе. Чыннан да менә безнең нәрсәне генә алмыйк, безнең илаһият белеме. Бездәге кебек Россияның бер халкында да юк ул. Менә безнең инде кайсы гына чорны алык инде Кылгалидән башлап, урта гасырда кызганычыл күп сакланып калмагандыр инде. Бигрәк менә шул ук инде Курсави 18нче гасыр ахыры, 30 имәни, Шаһабуддин Мәрҗани бүгенге көндә менә без нинди генә илгә бармыйк, нинди зур, иң зур мөселман галимнәр белән генә сөйләшәсең, Шаһабуддин Мәрҗани разве он ваш татарин дип, Шаһабуддин Мәрҗанине белмәгән галим бүген юк дип әйтергә була. Ул бит татар. Шулай ук менә Муса Бигиев. Муса Бигиевны да яхшы беләләр. Безнең менә бүген мөселман дөньясында татарлар аша Россия мөселманнарының йөзен, мөмкинлеген, интеллектуаль һәм тарихын күрсәтү өчен мөмкинлекләр иң зуры, һәм шуңа күрә дә ул чираклы түгел дип әйтер идем мин. Бүген Чечня Республикасы рәсми булмаган дип әйтик инде, рәвештә менә үзен барбер мөселман республикасы итепрәк танытырга теләгән кебек. Ни дәрәҗәдә Россия шартларында менә бу мөмкин әйбер? Чыннан да менә Чечня факторы ул Россия өчен гомумән бик мөһим бит инде. Менә без 90нчы елларда Төньяк Кавказда барган вакыйгаларны беләбез инде. Ул гражданнар сугышы, ул шул ук Дагестан, Чечня ул бөтенләй инде гражданнар сугышы белән таралып беткән иде. Менә бүгенге көндә инде менә Кадыровлар, Ахмат Хаҗи Кадыров, хәзер Рамзан Кадыров җитәкчелегендә Чечня инде ул менә шушы бик авыр төбәкләрнең берсендә бар яктан шактый югары дәрәҗәгә күтәрелде. Һәм шуңа күрә ул Кавказда бит һәрвакыт булган инде. Ул инде Шамил заманыннан ук, Шамил бит инде 18нче гасырда ук сугыша, менә инде аларның гореф гадәтләреннән аерып, сезне мөселманлыкка дип алып барган. Бүгенге көндә
менә ул процесслар бара. Әмма мин аны нормаль процесслар дип саныйм, чөнки Рамзан Кадыров ул һәр вакыт без Россия составында, безнең президентыбыз Путин, һәм инде Россиянең төп менә конфессиональ һәм инде милли сәясәтләреннән тышка чыкмыйча алып барган эш. Шуңа күрә бүгенге көндә Чечняда барган процессларны мин уңай дип саныйм. Чыннан да ул бу бик авыр төбәкне шактый югары дәрәҗәгә күтәреп, бик күп проблемаларны хәл итә алды. Менә бүгенге көндә, ялгышмасам, Россиядә 80-гә якын диния нәзарәте бар бит инде. Шул ук вакытта Россия масштабында идарә органнарда безнең берничә Мәскәүдә, шул Раул Ганетдин җитәкчелегендә мөфтиләр шурасы, Уфада Тәлгать Таҗетдин җитәкчелегендә Россия үзәк мөселман диния нәзарәте, күптән түгел Чувашия мөфтие безнең Альбер хәзрәт Кырганов, тагын бер оешма барлыкка китерде, Россия мөселманнар диния җыены дип атала. Менә кем кемгә буйсына, кем кемне тыңлый? Әллә булай яшәү мөселман өммәтенә кулайракмы, идарәсенә? 85 диния нәзарәте бар, берсен тыңламыйча, үзара каршылыклар, фикер төрлелеге, капма-каршы торулар бар инде ул кызганыч. Менә аның теге, мәсәлән, православ динендә бит инде ул кануни инде диннең үзенең нигезендә менә шушы вертикаль еш-тырылган, һәм шуңа күрә ислам динендә ул юк. Ислам дине без демократик дин дибез менә идарә ягыннан. Ислам динендә бар менә мин мөселман, мин Аллаһ Тәгалә турыдан-туры мөрәҗәгать итәм. Менә ул чыннан да демократик инде. Минем белән арадашчы юк. Шуңа күрә инде имам да ул арадашчы дигән сүз, имам ул алда торучы, еш-торучы сыйфатында. Менә диния нәзарәтләренең күплеге ул ислам динендә менә шушы вертикаль структураның булмавы белән дә бәйле. Әлбәттә 85 күп инде ул. Ул менә алар шушы теге 90-нчы елларда инде формалашып килгәндә кем ничек булдыра, бик үзләренә диния нәзарәтләр оештырып, шуннан калган мөфтиләр дә күп инде. Аларның бүген 85-нең бәлки инде 60-ы бөтенләй бүген бөтенләй кирәкми торгандыр дип тә саныйм. Менә ул структуралар бар, алар арасында каршылыклар бар. Шуңа күрә бер-берсенә буйсыну юк дип әйтергә мөмкин. Ул проблема татар мөфтиләрендә генә түгел, Кавказда да шул инде ул. Бердыев бар инде, координационный центр мусульман Северного Кавказа. Әмма ләкин шулай ук Дагестан мөфтие һәм Чечня мөфтиенең алында мөнәсәбәт шактый катлаулы. Менә кызганычка каршы бүген мөселман дөньясында менә ул бар инде бер яктан аны яхшымы начармы дип әйтеп булмый, чөнки менә ислам кануннарын бузып төзелгән оешма дип әйтеп булмый бит инде аларны. Икенче яктан менә төрле төбәкләр бар. Ялгышмасам, Свердловскида 5 диния нәзарәте бар. Ул бит менә проблема тудыра. Шул ук нинди дә булса хәтта чараларга чакырганда, анда инде аларның поп килеп утыра, администрация уйлый башлый. Ни эшлибез инде? Буларны 5-тән чакырсаң күп, берсен генә үпкәлиләр, әйдә чакырмыйк. Менә бит инде ул нинди дә булса җыелышка килеп утыру гына түгел, ул бит инде теге яисә бу дәүләт оештырган чараларда катнашу, ул конфессиональ сәясәтнең бер факторы бит ул. Ул бүген чарада катнаштың, чыгыш ясадың, сине тыңладылар, проблемаларны ишеттеләр. Алар бишәү, алар үзара мөнәсәбәт ачыклап утыралар. Безгә карата менә аларның фикерләре юкмы? Булар таркау инде. Әлбәттә, ул Булар белән ничек идарә итсәң дә була дигән фикердә калырга мөмкин бит, туарга мөмкин. Ну, күп төбәкләрдә бардыр инде. Менә безнең бит инде Татарстанда бер диния нәзарәте, шуңа күрә без инде шуңа бер диния нәзарәте булганга бик күп проблемаларны хәл итә алабыз дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, ул күп булган сайын аларның үзара теге тискәре мөнәсәбәтләре бик күп проблемаларны тудыра, дәүләт ичендә тудыра. Менә бүгенге көндә тагын бер фикер бар, Рафик әфәнде, татарлар дин мәсьәләсендә Россия масштабында үзләрен позицияларын берникадәр югалта башлады дигән. Ягъни мәчетләрдә анда башка милләт вәкилләре, имамнар киләләр, әйеме, татарлар ничектер икенче планга күчә. Бу фактор чыннан да сезнең күз аллавызча ни дәрәҗәдә бар һәм аның куркынычы нәрсәдә һәм безгә нәрсә эшләргә кирәк?
Ул бар, чыннан да ул шулай. Чөнки менә бит революция кадәр безнең бу үзәк Россия, андагы мәчетләр, менә Казан губерниясында гына 6 меңләп мәчет булган. Инде башкаларны әйтәсе дә юк. Шуңа күрә бөтенесе татар мәчетләре. Кавказдан тыш бөтен татар мәчетләре. Аларның бөтенесендә инде татар имамнары утырган. Шуңа күрә инде ул, алар бит инде татар безнең ата-бабаларыбыз салган мәчетләр. Менә Ярославльдә 100 елдан артык мәчет, бүген кызганычка каршында татар имамы юк. Ул процесс бара. Әкрен-әкрен менә инде мигрантлар, Урта Азиядан килгән, кайбер төбәкләрдә Кавказлар, ул мәчетләргә керәләр инде, анда татар имам булып утырса да, ул теге мәхәлләләр белән идарә итүдә кызганычка каршы менә Татарстаннан тыш идарә роле кими бара дип әйтәсез. Татарларның бу мәчеттәге рольләре кими бара. Монда әлбәттә татарларның үзләренең дә инде гаепләре бар, чөнки алар киләләр дә әйтәләр, монда татар имамы нишләп утыра, монда 3 татар гына йөри бит. Менә без Урта Азиядан монда бөтен мәчет без йөрибез. Ни өчен монда татар имамы утырырга тиеш дип. Значка менә ул татарларда динлелек инде ул шактый түбән. Менә без инде Кавказ белән дә кызганычка каршы үзебезне чагыштыра алмыйбыз, Урта Азия халыклары белән дә. Менә инде Мәскәүгә барсаң да бит инде Мәскәүдәге төп яңа салынган мәчеттә анда күбрәк Урта Азия халкы татарлар бик аз. Хәзер инде менә Кырганов ул үзе яңа ачкан оешмада, аның кичкенә генә мәчете бар, анда татарлар йөри башладылар. Ягъни Кыргановның монда максаты нәкъ менә татарлык позициясын көчәйтү булып чыгамы? Әлбәттә, ул аның гадәтлеге бар, менә алга таба, иншалла, ул проблема хәл ителер. Чөнки менә йөрмиләр татарлар мәчеткә. Ягъни без үзебез гаепле. Үзебез генә дип, үзебез дә инде шуннан да, үзебез дә гаепле. Үз позицияларыбызны бар. Кем саклый инде дин өлкәсендә? Аны бит инде без дәүләтле, аны дәүләт аңлый. Чөнки инде ул татар, менә бит инде без империя чорында да татарга таянганнар. Татар белән инде 16-нчы гасырдан бирле татар белән эшләгәннәр. Һәм шуңа күрә дә империя өчен без инде менә дини фактор буларак барбыр инде аларны кулай. Инде менә Урта Азиядан килгән мигрант үз традициялары, Кавказдан килгән үз традициялары. Алар менә конфессиональ ситуацияны, вазгыятны ничек үзгәртәчәкләр? Әлбәттә, ул уңай кабулмаячак. Һәм шуңа күрә бик күп төбәкләрдә аны аңлау бар. Һәм шуңа күрә дә инде менә татар факторын саклап калу өчен төбәкләр инде аның җитәкчеләре инде мөселман булмаса да, алар үз кешеләренә килгәнчә тырышалар. Ләкин инде менә дини татарлар аз булгач, ул позицияны шаклап калу шактый авыр. Тагын бер менә фактор, Рафиковында безнең бит инде татарларыбызның 50%-тан артыгы тарихи ватаннарына читтә яшибез дибез. Аларны ничектер менә рухи яктан, башка яктан, мәдәни яктан берләштерү роле бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессына йөкләнгән. Ул иҗтимагый административ юллар белән бу эшне башкара. Әмма ләкин менә бу юнәлештә, бу эштә бөтен Россия буенча сибелгән дип әйтик, татарларны берләштерүдә дин әһелләренең роле юк кебек, алар ничектер күләгәдә калган кебек. Алар бу эшкә җәлеп ителмиләрме? Нәрсәдә проблема? Дин әһелләрен әлбәттә менә бүгенге көндә безнең теге революция кадәр без инде татар зыялылары, мөселман зыялылары дип әйтәбез бит инде. Татар зыялысы дигән сүз революция кадәр инде ул мөселман кеше. Менә бүген бит инде безнең бар дин әһелләре әзерлеге ягыннан шактый түбән кызганычка каршы менә уку йортлары күп булса да без тырышабыз инде. Татар зыялылары алар дөньяви. Шуңа күрә инде менә бу кызганычка каршы революцияда бу кадәр булмаган проблема. Безнең инде революция кадәр дин әһеле белән зыялы аерылмаган. Алар икесе бүген аерыла. Менә ул проблема бар. Менә дин әһелләренең әзерлеге аз. Аларның әзерлекләре күбрәк менә шушы үзләренең өммәте эчендә инде мәчеттә эшләүгә юнәлдерелгән. Аларны инде күбрәк шул мәчеттә вагаз укырга өйрәткәннәр. Мәдрәсәдә укып кына шулай инде. Шуңа күрә дә алар бүгенге көндә менә киң җәмгыятьтә чыгып, гомумән татар белән эшләү өчен әзерлекләр аз дип әйтергә. Аннан соң бит инде менә бу дин әһелләрендә без әлхәмдүлилләh без мөселман дип әйтү дөрес. Беренче чиратта без әлбәттә мөселман. Аннан соң ләкин без татар, татарлык
Менә ул кызганычка каршы, менә мин яшьләрдә дә бар ул. Менә бездә бит революция кар булмаган инде. Менә шушы глобаллашу чорының инде ул бик тискәре күренеше. Мин мөселман өммәтенең әһеле дип инде алар үзләрен дөрес саныйлар. Әмма ләкин бит син үзеңнең менә идентичность дигән патриотизм һәм башка әйберләреңне барбыр алар кайдадыр бар бит инде. Үзеңнең татарлыгыңны син ничек яшерсәң дә ул бар килеп чыга бит инде ул. Шуңа күрә менә бүгенге көндә дин әһелләре бәлки ул милли проблемалардан читтәрәк булуы, ул да комачаулы ишне оештырып җибәрергә. Менә бөтен дөнья татар конгрессы әлбәттә ул эшне башлап җибәрде. Шуннан да менә Закировның инде ул моннан 10 ел элек зур уңышы булды. Ул иң беренче мәртәбә менә берсе белән бер өстәл артына утырмый торган мөфтиләрне җыеп конгресс, менә ул хәзер инде 10-нчы мәртәбә, ялгышмасам 11-нче мәртәбә була инде дин әһелләренең форумы 1000-гә якын җыеп, анда бөтен мөфтиләрне катнаштырып, ул форум бар. Инде ул берләштерүнең бер формасы булды. Аннан соң без 5 ел элек бөтен дөнья татар конгрессы каршында координацион совет оештырдык, дин әһелләрен берләштереп. Ул координацион совет нашы бөтен дөнья татар конгрессы оештырган форумна ел дәвамында әзерәк инде эшен координациялау белән шөгыльләнергә тиеш иде. Дөрес, мин аның җитәкчесе булсам да, ул эффектив эшләп дип әйтмәс иде. Мин шактый авыр инде менә дин әһелләре белән эшне оештырып җибәрү, бик күп менә инструментлар халык белән эшләү аларга әле җитми. Алар инде әйткәнемчә һаман менә шул чыгып инде вагаз сөйләүгә генә аларның башларына ул сиңгән. Аларны менә дөньяга зирәк киңрәк карау, проблемаларны киңрәк карау дигән әйбер җитми кызганычка каршы. Менә ул бик инде проблемалар тудыра. Менә бүгенге көндә без инде татар халкының үсеш стратегиясе турында сөйләшәбез. Бу мәсьәләдә әйтегез әле, менә шулык дини оешмалар нишләп торалар менә шушы стратегия планында дип әйтик, эскизында шулай ук искә алынмаган. Бит бер карасаң, мәчетләр, аларның күбесенең мәдрәсәләре янәшәсендә бар. Алар бит әзер мәйданчык, әзер площадка дип әйтик инде, укытырга, нидер белем бирергә. Менә бу юнәлештә ни өчен алар читтә калды? Сезнең фикерегез? Менә ул шул миндә шундый сорауны бирер иде, ни өчен без читтә калабыз дип. Югыйсә без менә дини нәзарәтендә президиумда без хат яздык, анда пунктлап инде бу проблеманың мөһим икәнлеген. Әлбәттә, ул стратегиядә бу диннән башка татарны саклап калып булмый инде. Ул бит инде гасырлар буе, мәсәлән 16-нчы бергәләп инде дин саклаган. Мин аны бер җыелышта әйттем дә инде, мәтәм динсез стратегиядә дин булмагач, мәтәм инде ул динсез халык инде ул ассимиляцияга ачык халык дигән сүз бит инде. Ул аны диннән читләштерү димәк инде ассимиляцияга юл ачу дигән сүз бит инде. Ул дин инде менә шушы ассимиляция башка юкка чыгудан саклап калучы, ул теге консерватив булса да бик мөһим факторларның берсе. Менә чыннан да бу стратегиядә инде әлбәттә ул бик мөһим проблемалар куелган инде, телне саклау, милләтне саклау, аны без инде барыбыз да беләбез. Ул кирәк. Аны инде өчен стратегиядә язасы юк. Стратегиядә бит иң мөһиме ничек сакларга, менә ничек. Саклау өчен менә син әйттең инде, иң мөһиме бит булган институтлардан файдаланырга кирәк. Менә стратегияның төп бурычы бит инде. Әйдә без мөселманнарның, без татарларның бөтенесендә мөселман итик түгел. Бездә инде менә нинди институтлар бар, әйдә шуларны барлап чыгыйк әле, һәм шулардан файдаланыйк. Чөнки татар мәктәпләре инде ул Татарстаннан читтә юкка чыгып бара бит инде. Менә татар мәчете, мәхәлләдән башка, менә без нинди институтлар файдалана алабыз Татарстаннан тыш. Административ ресурслар юк дәрәҗәсендә. Без бары тик менә булган мәчетләр каршындагы курслар, мәхәллә, инде татар милли оешмаларын гына файдаланып, менә шушы татар телен һәм милләтне саклап кала алабыз инде. Башка безнең инде милли буржуазия булырга тиеш һәм шуңа күрә бу бик мөһим фактор. Моңар инде һичшиксез моны стратегия әлбәттә кертергә кирәк. Менә тел дигәндә, без бит менә Татарстанда җомга вагызларын татар телендә укуны керттек. Ягъни бүгенге көндә нигездә Татарстандагы мәчетләргә рәсми булмаса да, аларга инде үстән кушып булмый, әмма аларга ничектер менә татар телен саклау функциясе да йөкләнде.
Менә шушы функцияны Россия масштабында, Россия мәчетләрендә дә мөмкин кадәр эшләргә була торгандыр. Чөнки аларның җирлекләре бар, имамнары бар. Ягъни татар теле дәресләре үткәргәндә бит ничә сәгать сиңа өстән килгәнне көтәсе юк. 5-6 сәгать көне буе укытасыңмы? Үз кулыңда дип әйтергә. Әлбәттә, менә без һәр бит мәсьәләләр каршындагы курслар, алар нигездә инде менә ислам дине нигезләрен өйрәнергә, Коръән әзрәк укырга өйрәнергә. Ләкин без менә хәзер инде 10 ел Россия Ислам институтында без алып бардык. Ул проект без татарлар дип атала. Без анда 3 бүлектән тора ул. Без анда дин нигезләрен инде әлбәттә, һәм инде татар теле һәм татар тарихы. Һәм менә халык бик күп йөри. Һәм инде аларның күбесе менә хәтта татар теле өйрәнергә менә шушы курсларга языла. Менә без инде сентябрьдә, октябрьдә башлап җибәрәбез. Россия Ислам институтында кемнәр генә янда кыска юбкалы кызлар. Безнең инде бөтенебез йөзебезне каплап, әмма ләкин менә яңа елга кадәр алар торалар, яисә алар менә шушы традициялар, ислам диненә хөрмәт, алар инде бәлки мөселманда түгел, алар тел өйрәнә, инде анда аларның тышкы кыяфәтләре өйрәнә. Алар 1 ел киләләр, 2 ел татар теле өйрәнәләр. Бик мөһим. Хәзер менә без ана диния нәзарәтендә инде шушы пилот проекты буларак инде Татарстанның 20ләп мәчетендә башлап җибәрдек. Аны бит бөтен Россиягә таратырга була. Менә шул ук ул теге дин нигезләрен генә түгел, милли тарих, татар теле, дин булса, ул тагын да җәлеп итү өчен әйткәнемчә, менә бездә ул проект гөрләп бара, гөрләп. Әгәр ул ислам дине нигезләре генә булса, бәлки аңар мөнәсәбәт башкачарак булыр иде. Инде укыту турында сүз чыккан икән, сезнең бүгенге көндә турыдан-тур вазифагыз, сез дин белгечләре әзерлисез, кадрлар әзерлисез. Елын хәтерләмим, бер интервьюгызда сез әйткән булгансыз, Россия Ислам институтын тәмамлаучыларның 40% тирәсе үз белгечлеге буенча эшләми дип. Бүгенге көндә әлеге саннар ни дәрәҗәдә үзгәрде һәм безнең белемле яшь имамнарыбыз район авыл җирлекләренә әле бик теләп кайтмыйлар. Проблема. Ул үзгәрмәде инде, ул 60%, бик югары күрсәткеч инде, дөресен генә әйткәндә, ул дөньяви куертларында да шулдыр инде ул белгечләрнең. Кызганыч инде ул. Менә без әзерлибез, безнең бит инде 9 мәдрәсә бар, безнең Татарстанда гына читтән торып укучылар белән алсак, 4000 кеше, 1500 мәчет бар, 4000 кеше. Без Россия Ислам институты 20 ел эшләде инде, Мөхәммәдия 1000 еллык, тагын да күбрәк 25 ел эшләделәр. 20 ел эшләгән мәдрәсә. Без инде һәр бер Татарстанның мәчетенә 5-6 имам әзерләгәнбездер инде сан ягыннан. Әмма ләкин бүгенге көндә менә Татарстандагы 1550 Татарстан ул 9 мәдрәсә булган Татарстан, башка төбәкләрне әйтәсе дә юк. Әле безнең менә 60%лабы 60 яшьтән узган имамнарыбыз, инде дини белемнәр булмаганы бар. Чыннан да авылга имам кайтару ул безнең әзерләү генә түгел инде ул. Чөнки менә кичкенә авыллар бар бит инде. Урта мәктәбе булмаган авыр бар, балалар мәктәбе булмаган. Ул авыл бәлки инде аның перспективасы юк дәрәҗәсендәдер. Әмма мәчет салынган. Һәм шуңа күрә дә инде яшь имам, ул анда 1 елга кайтса да, өйләнсә, ул анда бар төпләнеп калмый инде. Һәм шуңа күрә дә бу масштаблы проблема. Бик зур проблема. Хәзер инде без Татарстан дини нәзарәте буенча менә шушы мәчетләр картасын эшли башлады. Ул нинди авылда урнашкан, урта мәктәп бармы, инде имамның белеме бармы, яше күпме, аңар алыштырырлык инде мәчеттә башкалар бармы ярдәмчеләре, аларны ничек укытырга. Менә бүгенге көндә әйдә менә безнең 9 мәдрәсә бар, яшьләрне укытыйк, авылга барсын дип булмый. Алар инде бер эшләсә дә, өйләнсә, хатыны булса да аны шәһәргә алып китә. Хатынына эш юк, балалары туса, балалар бакчасы юк, мәктәп юк. Һәм шуңа күрә без ул авылның кичкенә, бигрәк тә кичкенә авыллар инде. Шәһәрдә, зурак авылларда ул проблема юк. Менә кичкенә авыл мәчет булган авылларда без ул авылның үзеннән табып, аларны әзерләргә тиеш, шулай хәл итәргә тиеш ул проблеманы. Монда инде менә торак шартлары, матди ягы искә алсак, 90 елларны искә төшерсәк, безгә бит шикләр ачылгачыннан мөселман дәүләтләреннән, төрле хәйрия фондларыннан шактый монда инвестициялар кертүчеләр булды. Шул вакытта күп санлы инде безнең гыйбадәтханәләр дә төзелде, салынды, башка максатларда да алар инде финансларын керттеләр, әмма ләкин бер вакыты җитте, безнең ул шикләр ябылды.
Бүген менә ислам оешмалары дип әйтик, мәчетләребез, аларның төп чыганаклары бүген нәрсә хәзер? Әлбәттә, менә ул чыганак проблемасы бик четерекле мәсьәлә инде. Менә бигрәк тә авыл мәчетләренең чыганаклары юк дәрәҗәсендә аз инде. Чөнки авылда безнең инде менә вакыф оешмалары бар, закат оешмалары эшләп килә, хәләл инде менә кибетләр ачалар, хәләл кибетләрдән кергән бараз табыш. Шәһәрләрдә ул проблема аша мәчет проблемаларын хәл итү мөмкин. Менә кичкенә авылларда әлбәттә инде аларның бүгенге көндә инде чыганаклары юк дәрәҗәсендә аз дип әйтер идем. Һәм шуңа күрә дә ул мәчете эчендә инде менә шул ук газ, ут өчен түләү проблемалары, эш хакын әйтәсе дә инде шактый катлаулы проблема. Менә бүген без инде проектлар хәзер бар Татарстан Диния нәзарәте аша без безнең уку йортын бетергән, инде авылга барып эшләү гариза булган һәрбер яшь белгечкә инде без стипендия түләргә риза. Стипендия ул проекты эшли бездә аена 15 мең, инде ул 1 ел дәвамында, аннары яхшы эшләсә 2 елда. Хәзер инде менә без Мәскәүдә фонд аша бөтен Россиягә 200 безнең имамга, хәзер Татарстаннан да 20ләп имамны без анда ул проектка куштык. Бүгенге көн дәүләт таңлый башлады инде. Чөнки менә әзерлекле имам, инде яшьләр белән эшләгән имам булган җирдә радикализм, инде ул менә игелга барыйк, анда алар безнең проблемаларны хәл ителәр дигән юк бар әйберләр бик аз. Шуңа күрә белем бик мөһим. Аны һәр бүген дәүләт тә бик яхшы аңлый, мөселманнар да аңлый. Һәм шуңа күрә инде менә бүгенге көндә дәүләт тарафыннан да менә без күптән түгел генә инде Мәскәүдә ул мәсьәләне карадык. Хәзер без инде диния нәзарәтләреннән студентларны аларның юнәлтмәләре аша алып, әзерләп, инде фонд аларга безгә укыткан өчен безгә акча түләргә, студентларга инде стипендия түләргә, укып бетергәннән соң эшләгәндә аларга эш хакы түләргә әзер. Менә ул проектлар хәзер эшләнә башлады. Чыннан да ул гомуми дәүләт проблемасы. Чыннан да җәмгыятьнең рухи халәте, рухи торышы, аның рухи яктан сәламәт булуы, әлбәттә менә ул нәкъ менә мәгърифәткә, укуга, укытуга бәйле булып кала. Бер статистиканы китерәсем килә. 1990 елның 1 гыйнварына Татарстанда югары дини белемле нибары бер кеше булган дигән мәгълүмат бар миндә. Ул кеше кем булды микән, сез белмисезме? Һәм бүгенге көндә безнең югары белемле дин әһелләребез күпме? Һәм алар кайда укып чыкканнар? 90 елларда кем булыр икәнен әйтә алмыйм. Шуннан да шулай булган. Безнең Тәлгат хәзрәт инде вакытында киткән иде, ул Әл-Азһарда укыган иде. Безнең мәдрәсә, безнең Ташкент Ислам институтын бетереп укып кайтучылар булды инде Совет чорында. Аларны югары белемле дип әйтергә була, алар бер генә булмагандыр инде 90 елларда. Бухара мәдрәсәсендә укып, аннары Ташкент Ислам институтында укып кайттылар. Бүгенге көнне инде хәзер югары белемле дин әһелләр бик күп. Менә Татарстанның мөхтәсипләрен алсаң, анда югары белеме булмаган мөхтәсипләр юк дәрәҗәсендә аз, 45 мөхтәсипнең, аларның күбесе менә Россия Ислам институтында укый. Хәзер инде Россиянең бик күп мөфтиләре бездә бакалавриат бетереп, магистратураны тәмамлап, һәр инде диссертация яза башладылар. Шуңа күрә хәзер менә һәр Булгар академиясе эшләп килә, инде без магистрлар, докторлар, быел беренче чыгарылыш була докторлар. Бүген әзерлекле дин әһелләре инде шактый күп. 90 еллар белән әлбәттә инде берничек тә чагыштырып булмый, күп арттылар. Рафик әфәнде, менә сез Булгар академиясын искә алдыгыз, әлбәттә бүгенге әңгәмәдә аны искә алмый мөмкин түгел. Беренчедән ул Россия масштабында дин ягыннан дип әйтик, ислам дин ягыннан иң югары уку йортларының берсе, һәм икенче яктан сез шушы уку йортының беренче ректоры. Менә мин сезнең әңгәмәләрегезне укып утырдым. Бу әле ислам Булгар академиясе төзелгән вакытта сездән алган интервьюларны сез әйткәнсез, мин шәхсән үзем ректорлык турында уйламыйм Булгар академиясында дип. Әмма ләкин менә шулай язмыш шулай килеп чыкты, сез аның ректоры булдыгыз. Бүгенге көндә аны яңа кеше җитәкли. Сездә
бу академия күңелегездә нинди тәэсирләр калдырды галим буларак? Менә академия чыннан да мин ачылганчы инде 1 ел кала, чөнки академия ачу бина төзү генә түгел бит әле. Анда концептуаль күзаллау кирәк, аның программаларын. Шуңа күрә безнең институт галимнәре, без нигездә без эшләдек инде аның концепциясын, чөнки стандарт эшләдек. Стандартны эшләү өчен инде без бөтен дөнья тәҗрибәсен өйрәндек. Бөтен дөньяда магистратура, докторантура шуның нигезендә башлап җибәрдек. Һәм миңа инде менә 2 ел дәвамында ректор булырга туры килде. Шуннан да мин бит Казаннан да Россия Ислам институтына китмәдем. Чөнки бәлки миңа ул якынрак та инде биредә мин 13 ел ректор булып эшлим. Инде үзебезнең команда бар. Болгар академиясе ул яңа проект бит. Шуңа күрә ул яшьләр эшләргә тиеш. Минем инде андый зур амбицияларым юк, һәр яшем шактый бар. Шуңа күрә яшьләр эшләсәләр дип мин аны геләйтә килдем. Менә хәзер ләкин менә Болгар Ислам академиясе ул бик мөһим. Ул бик мөһим федераль проект гына түгел. Менә мин 2 ел эшләп алдым. Без анда 120 кеше җыйдык. Анда Кавказдан да бар 20ләп күбрәк. Без татарларны җыйдык инде әлбәттә, үзебезнең егетләр булсын дип. Менә алар инде без уйлаганча белем алып чыкса, чөнки алар бөтенесе дә магистр диссертациялар хәзер язалар. Һәр менә безнең быел 15 доктор бетерергә тиеш иде, аның яртысы гына яклый. Киләсе елга калганнар яклап бетерер инде. Язып бетерә алмадылар. Алар бөтенесе дә безнең мирасны өйрәнәләр. Безнең мирас буенча менә инде 120 кеше диссертация яза. Ул бер дөньяви кыртында да булганы юк. Ул диссертациялар кул язмалар. Алар гарәп телендә язылган кул язмалар, Кавказныкылар Кавказны, татарлар үзебез, Шаботин Марҗаниның Курсавины моңарчы өйрәнелмәгән хезмәтләрен. Әпчәннән да ул бик ул тормышка барып чыкса, нәкъ менә без әйткән инде әзерлекле дин әһелләрен әзерләү өчен бик мөһим проект. Һәм инде шуннан да аны бетереп чыккан галимнәр, ул алар дөньяга караш рәвеше башкачарак булачак һичшиксез. Рафи әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Сезгә уңышлар теләп калабыз һәм сезнең укучыларыгыз безнең Татарстан, Россия киңлекләрендә үзебезнең халкыбызны, башка мөселман өммәтеннән булган халыкларның дөньяга мәгърифәт нуры таратуда үзләренең зур өлешләрен кертер дигән өметтә калабыз. Рәхмәт.